Озатлык китерүче солдат һәйкәле янына район җитәкчелеге гуманитар ярдәм әзерләүче волонтерлар җыелган. Бу юлы гуманитар йөк хәрби госпитальләрдә дәваланучы егетләребез өчен әзерләнде. Эчке киемнәр, медицина кирәк-яраклары, эчә торган су савытлары туплаганнар. Госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Түбән Кама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк-яраклар китерә. Бу Заками помощь госпиталем волонтерлар төркеме аша җибәрелгән 21-нче ярдәм. Спасибо всем неравнодушным заинцам, тем районам, которые подключаются. Я уже говорил о том, что на самом деле по линии военных госпиталей центр работы по направлению Закамская зона является центром Заинск. Наталья Березина руководит этим направлением. Пусть машина доедет вовремя, без каких-либо нештатных ситуаций. Как и всегда участвуют в сборе этого груза соседние города. Это Нижнекамск, Набережные Челны, Альметьевск, Бугульма, Лениногорск и, конечно же, наш Заинск. Спасибо большое группе маскировочной сети, выделили нам сегодня сети. Крекер выделил бочки под воду. Район җитәкчелеге оешма предприятие җитәкчеләре хәйр фатихасы белән КАМАЗ йөк машинасы олы юлга кузгалды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.